Ертәгә 15 гыйнварда композитор, педагог Татарстанның 20 гасырдагы музыка сәнгатенең күренекле вәкиле Нәҗип Җиһановның тууына 110 ел тула. Шул уңайдан Салих Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концерт залында Нәҗип Җиһановның 110 еллыгына багышланган концерт була. Гаҗәеп талант, югары һөнәри осталык белән суарылган әсәрләр авторының иҗади мирасы гаять бай. Нәҗип Җиһанов 17 симфония, 8 опера, 3 балет, камера, вокал инструменталь әсәрләр иҗат итте. Һәр берсе югары профессиональ дәрәҗәдә язылган. Оның әсәрләре милли үзенчәлекле, шул ук вакытта рус һәм Европа классик музыкасына таянып иҗат ителгән булулары белән аерылып торалар. Композиторның төрле жанрлардагы әсәрләренә фикерләү тирәнлеге, аһәңле яңраш, музыкаль форманың аңлаешлы һәм бердәм гармониялы булу, оркестрда башкару осталыгы хас. Җиһанов әсәрләре татар композиторының опера, балет, симфоник жанрларда иҗат итүләрен үстерүгә, татар музыкасын тулаем халыкара мәйданда танытуга юл ачты. Нәҗип Җиһановның әсәрләре республика музыкаль тормышында зур вакыйгалар вакытында башкарылды. 1937 елда композиторның беренче симфониясе Татар дәүләт филармониясын ачканда яңгырады. 39 елда Качкын дигән беренче операсы куелышы белән Татар дәүләт опера һәм балет театры кабат ачылды. Татарстан музыкаль мәдәниятенең барлык учреждениеларында диярлек Нәҗип Җиһановның катнашында төзелде. Ул Казан консерваториясын, Урта махсус музыка мәктәбен, Республика композиторлар берлеген, Дәүләт симфоник оркестрын төзү башлангычы белән чыкты. Татарстанда профессиональ музыкаль белем бирүчеләрен формалаштыруда әйдәп баручы булды. Җиһановның иҗаты татар музыкасын гына түгел, шулай ук Идел һәм Урал буе республикаларының милли музыка сәнгатен үстерүгә дә зур этәргеч бирде. Казан консерваториясында оның классында Василий Ахметов, Рафаэль Белялов, Ринат Еникеев, Алмаз Мунасыпов, Борис Трубин, Мирсәет Яруллин һәм башка күренекле композиторлар укыды. Иртәгә Салих Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концерт залында Нәҗип Җиһановның 110 еллыгына багышланган концерт була. Татарстан радиосында Нәҗип Җиһанов музыкасы аналыгы дәвам итә. Тыңлаучыларга композиторның җырлары, романслары, симфоник музыкасы, оперлардан фрагментлар тәкъдим ителә. Әлеге программалар Татарстан авазы интернет радиосында да кабатлап тапшырыла. Айзилә Батырханова, Кадрия Мерсияпова, Татарстан яңалыклары.